Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Эфирда Теләче телевидениесе адна вакыйгалар тапшыруы, студияда Лилия Кыямова. Бүгенге чыгарылышта Олы Кибәхуҗа авылында төзекләндерелгән чишмә ачылды. Әлеге чишмәнең башында кем тора? Безнең районда да праймериз узды. 22 май көнне районда яңа сайлаулар үтте. Лаиш районында караван бәйрәме быел 29 майда үтәчәк. Олы Кибәхуҗа авылында төзекләндерелгән чишмә ачылды. Фәлсәфи фәннәр докторы Яхья Абдуллин исемен йөрткән чишмә ачылышы тантанасында безнең хәбәрчебез Илмир Әхмәтҗанова булып кайтты. Шушы көннәрдә Олы Кибәхуҗа авылында якташлары философия фәннәре докторы профессор Яхья Абдуллин исемендәге чишмә ачу бәйрәме узды. Әлеге чарада районыбыз башлыгы Илдус Зарипов та катнашып, үзенең теләкләрен җиткерде. Шушындай бәйрәмдә тагын бер кат рәхмәт әйтәм. Без Яхья Абдуллинны райондагы исемен мәңгеләштерү өчен районның Теләченең бер урамына аның исемен куштык. Безгә үзебезнең якташлар белән булган кешеләр белән чын мәгънәсендә горурланырга кирәк, аларны искә алырга, аларның исемнәрен мәңгеләштерергә кирәк. Шуңа тагын бер кат бик зур рәхмәт барыгызга килгән өчен. Барыгызга бәйрәм белән исәнлек, саулык, сәламәтлек, бәхет, дөньялар тыныч булсын, матур итеп безгә яшәргә насыйп булсын. Бәйрәм белән. Шелтәрәп аккан чишмә суын кем генә авыз итмәгән. Аның сихри матурлыгына сокланмаган. Табигать анабыз бүләк иткән чишмәләр күбрәк булган саен, авыллар да матурак, ямьлерәк кебек. Борын-борынгыдан чишмәне карап, тәрбияләп тору изге гамәл булып саналган. Бу чишмәләрне әни. Минем әйтеп бая әйттем, әни минем бик дини кеше. Улым чишмәләрне yollarını, küperlerini üzümün küçüğüne kiye kadar ağaçlar oturtarak tırış. Bana şu eniden başlanan 15-16 yaşta ola da oku 7 klas biterge işte bizni kötü küttürələr iyi. Kötü kütkende bana şu çeşmelerini şundan başladım birinci başladı. Bizde çeşmeler kubalar. Bir çeşmelerde hiç tartmagan çeşme yok. Benim naparnik etüse naparnik Nurgasim degeni merhum indi. Иртәгә көрәп киләбез, ломап киләбез мидирие. Шуны ломап килсә, мин көрәп киләм. Шулай итеп бөтен чишмәләрне чистартык без. Иң якыны шушы чишмә булып чыккан инде. Иң диемне. Моны иң якыны исен Яхья абый галим кеше. Шуннан көнләшеп, шуның өенә мөккәбән китеп, менә шул чишмәгә Яхья абый исеме бирә булдым. Чишмә ачу бәйрәмендә Яхья Абдуллинның кызы Фәридә, аның шәкертләре авыл халкы да катнашты. Җирлегебездә чишмәләр күп, әлегесе изге диде авыл халкы. Яхья чишмәсе укыбалым әле. Олы Кибәхуҗа авылында туып үскән, Татарстан фәннәр академиясенең шәрәфле академигы, фәлсәфи фәннәре докторы, профессор, Татарстанның һәм Россиянең атказанган фән эшлеклесе, Бөек Ватан сугышы ветераны Яхья Абдуллин истәлегенә. Наратлык чишмәсе бар, ансы да изге чишмә, анда агачта бар ие. Икесе дә бер үк булар. Монысына килеп шулдага бар укып, суларын ичеп шулайтып йөридер инде. Бар. Әйе, изге чишмә бу. Әллә ничә җирдән чыга ул. Монысы карап тордылар инде аның. Бәйрәм авыл җирлеге үзешчәннәре чыгышы белән үрелеп барды. Җыр-бию бу көнне шелтәрәп аккан чишмә янында тынып тормады. Авылның рәхим шәфкате, әтиәниләр рәхмәте ылсата барсыннар иде бөтен гомергә. Әлегә бер көнебездә бушка әрем узмады, дәрәҗәләрне төшерми без бит авыл кызлары. Кече Кибәхуҗа авыл җирлеге башлыгы да җирлегебездә чишмәләр күп. Төзек булса да, алга таба чишмәләрне матурлау уе белән яшибез ди. Кече Кибәхуҗа авыл җирлегендә чишмәләр бехисап күп дип әйтергә була. Бусы безнең беренчеләрдән булып, менә Мишә абый шушы чишмәне карап торучы, шуны
Түзүкләндирүче беренчеләрдән булып ачылышы шишмә. Алла белсә, алга таба да безнең шишмәләр яңарту, түзүкләндерү дәвам итәр дип ышанып калам. Безнең Олыкиба хуҗалыгында тагын Маратлык шишмәсе бар һәм Казаклар авылында Әҗекә шишмәсе бар. Шул шишмәләрне алга таба түзүкләндерербез дип ышанып калам. Алар ташландык хәлдә түгел, инде һәр хәлдә. Юк, алар берсе дә ташландык хәлдә түгел, просто бүгенге көндә аларны яңартырга кирәк, матурландырырга кирәк. Соңыннан килгән кунаклар шишмә суы белән әзерләнгән чәйдән авыз итте. Илмир Әхмәтҗанова, Иннар Ханипов, Теләче телевизиясе. Быелның көзендә Россия Дәүләт Думасына сайлаулар узачак. Бердәм Россия партиясе исә 22 май көнне үз кандидатларын алдан тавыш бирү юлы белән билгеләде. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Билгеле булганча, быелның көзендә Россия Дәүләт Думасына сайлаулар узачак. Бердәм Россия партиясе исә 22 май көнне үз кандидатларын алдан тавыш бирү юлы белән билгеләде. Шунысы мөһим, анда теләгән һәркем катнаша ала. Алдан тавыш бирүнең бердәм көнендә теләчеләр дә үзләренең күңеленә хуш килгән кандидатларга тавыш бирде. Шул рәвешле алар үзләре сайлаган кандидатларга тавыш биреп, илдә көндә яшәү шартларын яхшырту белән өмет ышанычларын белдерделәр. Мондагы халыкның актив килүенә бик гаҗәпләндем. Мин инде күп еллардан бeri сайлауларда катнашам. Бу вообще халыкның бик актив килгәннәр, сирәк була торган хәл. И бу инде күзәтеп тора безнең Теләче районының, шуй ук республиканың, Россиянең киләчәгенә битараф булмавы халыкның, без сайлаучыларның инде бик күркәм, бик матур күренеш. Бу праймеризның узуы, сайлаулардан алдан узуы, төп сайлаулардан алдан узуы мин дөрес күрсәтеп торам, чөнки без алдан кайсы кандидатка күбрәк тавыш биреп, кайсы кандидатның җиңеп чыгачагын алдан без прогноз биреп белеп торабыз. Дөрес дип әйтәм, и безгә алдан эшне илебезнең киләчәге турында, районның киләчәге турында планлаштырырга әз генә безгә этәргеч бирә, юнәлеш бирә дип уйлыймыз безчә. Бу безнең үзебезнең киләчәккә фикерләребезне җиткерү, халык моны аңлый, битараф түгел. Менә бездәген үзебезнең шунсы сөендерә, потому что киләчәк бар, балалар бар, оныклар бар, халыкның алдагы тормышы бар, көнкүреше бар. Булар барсы да шуңар бәйләгән. Әгәр дәген эшчән, тырыш, актив депутатларны сайлый алабыз икән, значит бу безнең киләчәк, ул безнең тормышыбызны яхшыртуда бу депутатлар үзләренең өлешләрен кертергә тиеш булалар. Без шулай дип ышанабыз һәм шул ышаныч белән килдек. Бу көнне районыбызның кайбер хисап участогында сайлаучылар хәтта чират торып тавыш бирде. Кайсы гына сайлаучыдан сорама, аларның һәр кайсысы ил җитәкчелегенең максаты беренче чиратта халык тормышын яхшырту булырга тиеш дигән фикердә алар. Сайлаурга дип Казаннан кайттык. Монда торгач дип әйтергә кирәк. Бер вакытта да үз гомеремдә ши башлаганнан бирле, яшь кергәннән бирле сайлауны калдырганым юк. Монысына дагын мөмкинлектән файдаланып алдан сайлауга кайттым. Чөнки илнең республиканың кая барасын чамалый, без һәм аны нинди партия алып барсын тоже белергә тиешбез дип әйтәсем килә. Моңарчы үзебезнең Бердәм Россия партиясе алып барган вазгыять безне канәгатьләндерә һәм мин уйлыйм, алга да шулай булыр дип. Очень приятно, что людям дают возможность познакомиться с кандидатами, с, как говорится, новой кровью политики заблаговременно до выборов. Хорошо, если и остальные партии тоже будут устраивать праймерис, чтобы мы могли объективно судить о том, какие кандидаты нам больше подходят, у кого лучше программа, и сделать правильный выбор. Районыбызда тавыш бирү бик оешкан һәм тыныч шартларда узды. Рәсми мәгълүматлар буенча Татарстанда праймеризда сайлаучыларның 15% тавыш биргән. 25 май көнне Татарстанда узган праймеризга ахыргы нәтиҗәләр ясалачак. Июнь ахырында Мәскәүдә Бердәм Россия партиясе съезды булачак. Анда алдан тавыш бирүнең ахыргы нәтиҗәләре һәм барлык округлар буенча исемлекләр расланачак. Шушы көннәрдә Шәтка авылында гомер итүче Фатыйма Әскәровага 90 яшь тулды. Тормышның ачы сынауларын татыган, гомерен хезмәттә үткәргән Фатыйма бидә кунакта безнең хәбәрчебез Раил Рәшитов та булып кайтты. Районыбызда матур гадәт яшәп килә. Район җитәкчелеге өлкән яшьтәге әби-бабайларыбызның юбилейлары белән өйләренә барып тәбрик итә. Шушы көннәрдә 90 яшен тутырган Фатыйма Әскәрованы да район җитәкчелеге туган көне белән тәбрикләде. Алар әбигә исәнлек, саулык теләделәр. Мөхтәрәм тыл ветеранына Россия президенты Владимир Путинның котлау хатын тапшырдылар. Аяз күк йөзе телибез име, авыртма, гел менә шундый матур булып кал. Яме,
Сиңа рәхмәтләр итәләр. Һәрбер төзүгә, һәрбер төзүгә. Ходай Тәгалә гомерләремне биргән нигъмәтем, балаларым исән сау булсыннар. Саулык сәламәт белән яшәргә насыйп итсен. Мосы сиңа чәчәк бәйләме? Мосы инде сиңа менә Москва Кремль дип язылган Путиннан тәбрикләү хаты. Килдин дә кызым. Шулаймы? Менә Ансаның 9 май белән котлау булганды. Мосы инде синең юбилеең белән котлап, 90 яшь бит юбилей, бик зур юбилей. Бик зур инде кызым. Менә Ходай Тәгалә озын гомерне бирде Ходай. Аллаһ та халатын. Фатима әби шул буын кешеләре кебек үк сугыш чоры авырлыкларында күп күргән, шулай ук яшәгән дәверендә кайгы хәсрәтләрне аңа күп кичерергә туры килгән. Сугыш вакытында авыр хезмәтләр башкарган, шулар арасында бигрәк тә кыены урман кисү булган. Иң беренче эшләдем мин плугар булып, тракторда. Плугар эшлиләр бит инде, бер хатын-кызны утыртып җибәрәләр, төнге сменада, көндез сменада менә 9 ел шунда эшләдем. Анан ары колхозда инде бригадта инде бырчак чабабызмы, беки чабабызмы, урак урабызмы, кәкре урак белән 4-5 километр урып бара торган инде. Урман буйларына хәтле бара торган. Кәкре урак белән. Ул вакытта бер нәрсә дә юк бит инде, техника юк. Ачлык, хәерчелек, ялангачлык. Күткә кияргә дә ыштан булмады. Урман турадык. Менә 4 ел сугыш вакытында урман турадык мен. 4 ел, 5 ел. Сугыш беткәч, язмыш җиле Фатима апаны Казакстан якларына илтә. Анда ул Инсафетдин исемле егет белән гаилә кора, бер ул үстерәләр. Ләкин Фатима бине бик ачы сынаулар көтеп торган була. Ул ирен һәм улын югалта. Бәхеткә өлкәнәйгән көнендә ул ялгызы түгел, якыннары нәшәсендә үзенең туган нигезендә гомер кичерә. Нишәтәсең, Ходай Тәгалә гомерне биргән бит. Жәлләмәгән дә мине. Сугыш вакытларында да Аллаһ Тәгалә рәхмәтен бирмәде микән безгә. Ул вакытларда да әйтәм аннары. Менә шулай рәхәтләнеп яшәп торам, Аллаһка шөкер. Бик күп эшләр эшләдем мин. Бик күп эшләр эшләдем. Балам үлде, балам булды минем 44 яшьтә, малаем үлде 40 яшьтә. Менә үз тормышымда малаем дип әйтәм. Бу бит инде минем 3нче буын малаем. Бу Рөстәм минем 3нче буын. Үземнән чат итеп меннән туган бала түгел ул. Аллаһның рәхмәтләре яусын үзләренә. Үз үзгәлекләре үзләренә әйләнеп кайта торган булсын. Саулык, сәламәтлек белән, тынычлык белән яшәсеннәр. Пар канатларын алдырмасын Ходай Тәгалә. Бүген Фатима әби апасының оныгы Рөстәм абый һәм аның җәмәгате Римма апа гаиләсендә тора. Фатима әби Рөстәм абый белән Римма апаны оныклары дип атый, алар исә Фатима әбине яраткан әбибез дип олылый, хөрмәтләп тәрбияләп торалар. Фатима әби бүген дә үз аягында йөри, саулык өчен Аллаһка шөкер итә, оныклары өчен һәрчак догада тора. Раил Рәшитов, Иннар Ханипов, Теләче телевидениесе өчен. 24 май көне район хакимиятендә районыбыз гражданнарын Татарстан Дәүләт Советы депутаты Разия Садыкова кабул итте. Депутат бу көнне халыкны борчыган проблемаларны өйрәнеп, якын арада хәл итәргә вәгъдә бирде. Я как депутат раз в квартал приезжаю сюда для того, чтобы осуществлять прием, для того, чтобы познакомиться с жителями, с теми проблемами, которые у них есть, и оказать возможное содействие их решению. Но чаще всего обращаются жители вашего района по социальным вопросам. Это вопросы оказания содействия в лекарственном обеспечении, поскольку иногда бывают перебои поступления лекарств в аптечные учреждения. Это вопросы оказания содействия в трудоустройстве. Сегодня ситуация действительно достаточно сложная, неоднозначная, и у отдельных граждан, конечно, возникают проблемы с трудоустройством. Были вопросы по газификации отдельных сельских поселений вашего района. То есть эти вопросы мы берем в работу и оказываем помощь в их решении. Но в этом году, вы знаете, 25 лет исполняется вашему району. Район за этот период времени достаточно динамично развивается на сегодняшний день, и вопросы благоустройства района активно решаются, и вопросы социального развития. Поэтому в ожидании такого большого праздника, я думаю, что
будут проведены еще ряд мероприятий для того, чтобы для жителей населения были созданы наиболее комфортные условия и для проживания, и для работы. Матур жылы көннәр башлану белән республикада җирлегебездә янгын чыгу очраклары арта. Янгыннарның төп сәбәбе ут белән дөрес эш итә белмәү ди җаваплы белгечләр. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен төгәл кирәклеген район янгын бүлеге хезмәткәрләре кабат искәртә. Менә бүгенге көнгә махсус режим бетте дип әйтим. 5 майдан 20 майга хәтлек махсус режим кертелгән иде безнең республикабызда. Монда тыйыладыр шушы яндырулар, ушак яндырулар, шашлык пешерүләр иде. Бүгенге көнгә шашлыкка чыгасыгыз киләме урманда тыйыла инде яндырулар. Үзегезнең ишек алдыгызда 50 метр арасы булса, яныңызда огнетушитель дип әйтимме соң, бочка белән су торса, андай бер рөхсәт бирелә. Менә шушы май аенда районда янгыннар булды микән, юк микән һәм чыккан чиракта күбрәк нәрсәдән чыган нәрсә игътибар итәргә чакырасыз райондашларыбызны? Махсус режим вакытында менә бүгенге көнгә 2 гражданин штрафка тартылды. 2 менә ишек алларындамы, бакчасындамы шуп яндырган өчен инде 2 должностное лицо тартылды. Гражданинларга инде 2 мең булды. Должностное лицоларга 6 мең штраф булды. 1 юридическое лицо булды. Җәйге вакытлар килеп җитә. Халыктан сорыйбыз, бик игътибарлы булырга кирәк дип. 29 май көнне Лаеш районында караван бәйрәме узачак. Әлеге бәйрәмдә республиканың төрле районнарыннан ансамбльләр чыгыш ясаячак. Шул исәптән безнең районнан да Сударышка фольклор ансамбле караван бәйрәмендә катнашачак. Ул кул эшенең иң матур һәм четерекле төре шигу белән шөгыльләнә. Теләче авылында яшәүче Галина Әхмәтгалиеваның кул эшләре стена диварларын бизи. Шигу станциясында күптән түгел безнең иҗат төркемендә булып кайтты. А вот грек сидит, грек. Видите, грек какой красивый. А вот это тоже, как сказать... Калы. Да. Красивый, красный калы. Да, очень красивый. Ну, все нравится. Как говорится, уж народное искусство. Народное искусство. Да, я все занималась этим папье-маше, а сейчас уж этим все. Мне уж больно нравится. А сейчас, говорят, уже другим занимаются. Значит, берешь рисунок и выкладываешь камешками. Ну, начну. Вот из щелнов должны подвести камешки. Буду картину всю делать только камешками. Теләче авылында яшәүче Галина Александровна әнә шулай һәр кул эше турында канатланып сөйли каршы алды безне. Һәрбер эшен махсус рамкаларга урнаштырып, бүлмәләрдәге стена диварларына, караватларга тезеп куйган. Бар җаныңны биреп чиккәнгә, һәр кайсы кадерле, якын ди кул остасы. Ә бит барысы да бала чактан ук башлана. Инде ул яшьтә булса да, бу шөгыль аны үзеннән калдырмый. Ну, сколько? Я уже с 7 класса уже вышивала. Я полотенцы, картины. Раньше не только этим крестиком вышивали. Этот крестик называется простой, еще полукрест и болгарской. А полотенце вышивать то нужно только болгарским крестом, потому что клетка очень большая и выходит красивый рисунок. Бер картинаны чигү өчен кимендә 2-3 атна вакыт китә ди Галина ханым. Мисалга, бу кыш айларында гына да барлыгы 13 картина иҗат иткән ул. Җәйгә ял итәм, ә кышын яңа картиналар чигү өстендә эшләячәкмен. Чиратта мәчетне чигәсем килә ди ул. Примерно сколько не минут, а даже дней уходит на одну картину? Вот знаете, я 13 картин вышла вот зимой. Ну, как сказать, я начала... Ну вот, например, на одну картину примерно сколько дней или часов уходит? Не часов, недели 3 уходит. Так. Когда 2, когда и меньше. Смотря сколько сижу, но я сижу очень много. Мне уже, значит, дети говорят: мам, ты поменьше сиди, а мне все равно. Я вот ночью встану в 10 часов, не могу спать, я начинаю вышивать. Галина ханымны районда белмәгән кеше юк. 40 ел гомерен балалар бакчасында эшләгән улы зат. Күпләрнең сабыйлары өчен икенче әни булган кеше ул. Кул эшләренә тартылу, аларны үстереп башкаларга да таныту балалар бакчасында аеруча кирәк ди сюжетыбыз герое. Я уж там полностью делала все из папье-маше. Из папье-маше делала самовары, потом делала оленей. Олени прям с рогами такие красивые, лежа
делала, очень красивые, всем очень нравилось. А даже в самовары лежала в республиканской больнице, даже заведующим подарил самовар. И он, говорит, до сих пор все время вспоминает, почему она к нам не едет. И олени тоже им там подарила, очень красивые. Кайгыга дучар булып бу дөньяда үз юлларын югалткан кешеләргә дә матурлыкны күрә белеп, үзе шикелле онытылып кулышына алынырга киңәштә Галина ханым. Кайгы дигәнең аны да читләтеп үтми. Бергә гомер иткән тормыш иптәше бакыйлыкка күчкәч, җирү булгандай тоела. Ә тормыш дәвам итә. Һәм ул тормыш аның иҗат иткән, шиккән картиналарында чагыла. Моннан тыш, шигү улы яшьтәгеләр өчен кул бармакларын язырга, башны эшләтергә, массажның да бер дигән төре булып тора икән. То есть, получается, это даже для рук, для мелкой моторики, да, детям даже... Да, это вот именно, говорят, моторика очень развивается. Это правильно. И для мозгов очень хорошо. Потому что думаешь ведь, и считать надо, и смотреть надо. Например, сосчитаешь, например, если розу неправильно сосчитал, роза пойдет криво. А нужно всегда, например, в полотенце вот делаешь, когда найти середину, высчитать все полностью, разделить напополам и начинать с половины, с середины. И тогда уже рисунок пойдет правильно. Но если неправильно найдешь середину, рисунок пойдет в кость и все на отмарку. Галина Александровна кул эшләре белән генә түгел, ә гөлләр, төрле декоратив үсемлекләр үстерү белән дә мавыга. Мисалга, әлеге тәрәз төбендәге лимон гөле елына 13 лимон җимеше бирә икән. Вместе смешать. Если возьмешь только одну жирную, лимон сгорит. Не будет лимонов. И обязательно добавлять сюда песку, сахарный песок. Или 2 кусочка сахара. Не ежедневно, конечно. Вот как землелька высыхает, так туда опять 2 кусочка сахара и поливать. И лимоны будут. Но лимон упадает, потому что ему не хватает витаминов. Вот. А 1-2 обязательно будет. В год, штук 10 бывает все равно. Аның бакча тирәләре дә ялт итеп тора. Бар җирдә тәртип. Бу эштә төп ярдәмчесе улы җирне әзерләп бирә. Ә калганын мин барысында үзем башкарам, ди Галина ханым. Бу көннәрдә ул үзенең 70 яшьлек юбилеен да билгеләп үтте. Шушы яшендә дә көр күңел, матурлыкны күрә белеп яшәүче Галина ханымга без дә яңадан-яңа иҗат уңышлары теләп калабыз. Ташлар белән эшләнүче яңа төр кул эшләнмәләрен киләчәктә тагын безнең эфир аша күрсәтергә язсын. Лилия Кыямова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шуның белән Теләче телевидениесенең бүгенге эфир чыгарылышта ахырына якынлашты. Мин сезгә матур имин кичләр теләп калам. Бүген 25 май барлык мәктәпләрдә дә соңгы кыңгырау чыңлады. Чыгарылыш сыйныф укучыларына киләчәк тормышларында зур уңышлар теләп калыйк. Имтиханнарын уңышлыгына тапшырып, үзләре теләгән уку йортларына керергә насыйп булсын аларга. Барыгызны да бәйрәмнәр белән исән-сау булыйк. В погоне за земельным участком предприниматель может обратиться к недобросовестному чиновнику и обойти аукцион. Это нарушение закона о защите конкуренции. Такая сделка признается недействительной. Приобретайте государственную землю только на конкурентной основе. Эковесна 2016. 2 месяца санитарно-экологической очистки в Татарстане. Хочешь, чтобы жизнь стала лучше? Начни со своей территории. Эковесна 2016. Чисто на душе, чисто вокруг. Решили подключиться к интернету, но все интернет-провайдеры значительно повысили цены на услуги? Это картельный сговор. Картели и сговоры являются экономическим преступлением и наносят вред потребителям, бизнесу и экономике страны. Район газетасы район көзгесе. Аның битләрендә район тормышы яктыртыла. Теләченең хезмәт сөючән халкы, районда узган вакыйгалар, гыйбрәтле язмышлар, халык авазы рубрикасы белән танышып барасыгыз килсә, Теләче газетасына язылыгыз. Решили купить сахар, но обнаружили, что цена во всех магазинах резко выросла и бьет по кошельку? Налицо признак коммерческого сговора продавцов с целью получения сверхприбыли. Это экономическое преступление. Оно преследуется по закону.